сөйләшергә чыкмый. Без гыйнварның башыннан шушы проблемага карата бик күп хатлар яздык, бик күп гәҗитләрдә сөйләдек һәм башка программаларга чыктык. Әмма ләкин безнең белән бернинди дә уртак сүзгә чыкмыйлар. Безгә шул заводның проектын күрсәтмиләр. Безгә публичный слушание үткәрмиләр. Һәм без бернинди безгә информация бирмиләр. Без информациясыз утырабыз. Шуның белән вакыт бара. Октябрьдә 2017 елда заводны төзәргә башлыйлар. Проблема заключается в том, что на сегодняшний день власть, когда не отвечает на наши конкретные письма и запросы, и общими фразами это все заканчивается, сама катализирует конфликт в обществе. То есть на сегодняшний день группа людей определенная, они недовольны. И они опять-таки, подчеркну, имеют на это право. Соответственно, мы на сегодняшний день многого не просим, а хотим выйти на диалог и все документы просмотреть и проанализировать со своей стороны.